Federal derecedeki lgotniklarning darulari, regional derecedeki lgotniklarning darulari, yürek avrularına keltirgan lgotniklarning darulari. Sanksiyalar darу һәм медицина керек-яракларына әле кагылмады диләр Татехмет фарм җәмгыятендә. Алар быелга 6 миллиард 600 миллион сумга 2,5 контракт төзегән. Димәк, препаратлар белән тәэмин итәчәкләр. Запас ярты еллык. Бүтән төр лготы буенча алар килгән. Менә кыйбатлы дарулар килә безгә. Аны высокозатратный нозология дип әйтәләр. Аларның инде 2дән 3 өлеше килде складка. Менә бу больницаларга җибәрелә торган даруларның еллык аукционнар инде оештырылган. Аның җиңүчеләре билгеле. Без аларның бөтенесенә хат яздык, даруларны китерегез, графиктан алдарак дип. Отказ кире кагучылар пока күренми. Шикәр авыруы диагнозы булучылар хәзерге вакытта даруханәләрдән инсулинны күпләп сатып ала башлаган. Аларның хафалануы урынсыз дип белдерде безгә бүген Татехмет фарм җитәкчелеге. Дәлил итеп, складта сакланучы инсулинны күрсәттеләр. Алар да ким дигәндә ярты елга җитәчәк. Әлеге оешма складындагы препаратларның яртысы безнең илнеке, калганы чит ил фирмаларыныкы. Тик аларның да төп өлеше Россия территориясендә җитештерелә. Bütün җитештерүчеләр чит илнеке булсын, безнең илнеке булсын, алар күбесе даруларны безгә китерәләр. Бозылачак инде менә шул даруларны китерү юлы. Чөнки күп самолетлар очмый. Ул просто вакытты үзгәрер дип уйлыйм мин аны. Элек китерсәләр 1-2 атнада, хәзер 1-2 ай булыр инде, пока машина белән монда килеп җиткәнче, пока таможняларны чыкканчы вакыты просто озайыр дип уйлыйм. Дарулар республиканың ерак районнарына атнага 2 тапкыр җибәрелә. Казан хастаханә һәм даруханәләренә көн саен. Менә бу башкаланың 7нче хастаханәсе. Бүгенге көндә безнең дарухана медицина кирәк-яраклары дарулар белән тулысынча тәэмин ителгән. Кайсы булса да дару булмаган очракта аны алыштыру схемасы төзелгән. Әлегә чит ил җитештерүчеләре медицина препаратларын Россиягә алдан сөйләшенгән бәя буенча китерәдиләр. Складта да тарифлар комитеты куйган бәядән арттырмыйлар. Цены на жизненно важные лекарственные препараты. Яшәү өчен мөһим булган даруларга бәя закон буенча контрольдә тотыла. Дәүләт җитештерүчеләрдә һәм төбәкләрдә бәяләрнең артуын күзәтә. Алар бик нык артырга тиеш түгел. Бу өлкәдә яңа нормативлар эшләнергә тиеш. Алар валюта үсешен исәпкә алып эшләнәчәк. Белгечләр даруларны күпләп сатып алмаска киңәш итә, чөнки аларның барысының да яраклылык вакыты бар. Алар тәмамлангач, әлбәттә инде аны кулланып булмаячак. Шуңа күрә борчылыр урын юк. Складта күргәнебезчә дарулар җитәрлек. Шулпан Касымова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.